Selam dostlar. TMTV телеканалда қабаттан сіз яратқан тәмлі креш тапшыруы. Инде календарға көз салсақ, язның ортасына да жеткенбіз. Һәм шулай ук мүбәрәк булган Рамазан айының соңгы атнасы калып бара. Бүген беренче тапкыр тәмле креш тарихында без үзебезнең аш бүлмәсенә, үзебезнең студиябызга дин белгечен чакырдык. Ягъни бездә бүген Рамазан ае турында сөйләшүдә булыр, гомумән ризыклану турында, сәхәр турында, ифтар турында безгә бәян итәчәк безнең кунагыбыз Мөхәммәд хәзрәт Мифтахов. Каршы алыгыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва баракатух. Әйе, Рамазан айлары мүбәрәк булсын. Амин шабылсын. Бездә иң беренче тапкыр килүче кешегә шундый сорау бирәләр. Пешерә беләсезме? Тырышабыз. Шулай итәдик. Күбрәк аш бүлмәсенә ашарга гына керәсезме дип. Ашарга күбрәк яратабыз. Күбрәк ашарга яратабыз. Бу шулай да иратларга хас теге кыздырылган йомырка тәбәсе, Ит, бәрәңге, шашлык, урамда хашлама. Аларым була инде. Алар буладыр бит. Була. Булгач булган инде алайса. Ярар, монысы беренче сорау иде. Икенче сорау. Сен сау килеп җиттегезме? Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер юллар яхшы. Рамазан. Аллаһ ярдәмдән булды. Рамазан айлары яхшы гына узып барамы? Якынып, Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә. Җиңеләйтә. Әлбәттә, күп очракларда кешеләр Рамазан алдан куркалар, ничек тотармы микән, нитәрме икән? Әгәр дә дөрес кеше ниятләсә, Аллаһ Тәгалә җиңеләйтә иң беренче көндән үк кешегә җиңелрәк тотарга ураза. Курыкмаса кирәк димәк. Әлбәттә, һәм дөрес ният булырга тиеш. Кемнәр менә әле моңарчы бер тапкырда ураза тутмаганнар Рамазан аенда дип әйтик, башка елларында. Менә хәзер безнең тапшырыбызны карыйлар да. Берничә көн калып бара шулай бит. Әле ярыймы аларга менә тагын берничә көн ураза торырга. Аларга элекке Кемдер әйтә, "Эй, сиңа калдым инде мин, башына тотмадым инде" дип. Монда инде кызык ситуация килеп чыга монда. Әйе. Чөнки әлбәттә, әгәр дә кеше үзен мусульман саный икән, әлбәттә аларга ураза Рамазан аенда тотарга ярамый. Кайбер кеше әйтә инде, ярый микән, башында беразына, ортасында, ахырда була. Башында 10 көн, ортасында 10 көн һәм ахырда 10 көн була. Шулай. Шулай була. Башка форматлар кабул ителми. Шуңа күрә монда иң кызыгы Аллаһка итаат итү бит. Буна ни өчен эшлисең? Ниятка кайтабыз бит. Шуңа күрә ният Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Шуңа күрә әгәр дә Аллаһ ризалыгы өчен эшләсә, җиңел була, Аллаһ Тәгалә савабын да бирә. Ләкин әгәр дә мусульман кеше аны эшләмәсә, белә турып, ул фарыз икәнлеген турында. Фарыз аяу. Ул әлбәттә зур гөнаһлардан санала. Монда Аллаһдан гафу сорап, янәдән уразасын тотарга кирәк була. Шода минем сорауыма кайтып, иртәгәдән керергә була бит инде аларга барабыз. Әлбәттә кирсеннәр һәм тотмаган уразалар өчен гафу сорасыннар. Бездә гадәттә ничек? Тапшыру вакытында ашарга пешерәләр. Пешерә кунагыбыз. Аннан соң бергәләшеп авыз итәбез. Бүген менә мин хәтта телләрдә бәйләнә. Бүген без ифтарга ризык әзерләрбез инде. İnşallah. İnşallah. Бүген без аны ризыклана алмыйбыз бит инде. Уразаны бузып булмый. Дөрес. Булатның тәмле крәше өчен дип. Дөрес. Шулай бит. Әзерләргә кирәк булачак. Аллаһ хакы зуррак. Әйе. Шакыра. Безнең монда ифтарга әзерләп калдырабыз, аннан соң кич килеп Бездә ахыры. ризыкланырбыз. Ярыймы? Хәзер монда тапшыруның кагыйдәсе бар. Ислам динендә дә, бөтен нәрсәдә дә канун, кагыйдәләргә бөтенсе буйсына, безнең дә бар кагыйдә. Монда хәзер ике төрле ризык пешерү өчен продукт, ризыклар җыелмасы пәйда булачак. Ягъни ит, кайдыр анда яшелчә, кайдыр җиләк-җимеш, май, суган, кишер, шундый берләр. Сез карыйсыз да икесенә, так, менә монысы миңа ничектер күңелемә якынрак диеп, берсен сайлыйсыз. Анасын тапшыр, аннан кемгә дә булса шалтыратасыз. Мөгаен, сезнең җәмәгатегез булыр инде, хәләл җифетегез, шулай бит. Дөрес. Дөрес булмас, башка кешегә шалтыратсагыз, ул барында дип әйтик. Әлбәттә, иң якын дус хатын булырга тиеш. Иң якын дус менә хатын, ишеттегезме? Менә монда бөтенесе язып барыгыз, яме? Хәзрәт әйткән сүзләрне. Так. Аннан соң хатын ярдәм ит зинһар дип монда. Ул так. Тыныч бул, менә шуны эшлисең, шуны эшлисең дип. Әйтәләр, без шуны эшлибез. Тапшыру ахырында һәм безнең бар бит нәрсә килеп чыгарга тиешле. Ул ибәр ризыкның фотографиясе. Мин аны телефонга җибәрәчәкләр. Мин алып ахырдан күрсәтәм. Менә Мөхәммәд хәзрәт шундый ризык килеп чыгара тиеш. Әгәр дә якынча бер 80% шулай булса, безнең тапшырыбызның генераль партнеры, спонсоры булган Кукмара металл заводыннан әлеге Кукмара табасы сезнең хатыныгызга алып кайтып тапшырасыз. Юк икән, безгә кала. Ярый. Шуңа хәзрәт тырышырга кирәк булачак. Юк, дизә булай да булса. Булай да. Сездә калса, йөрәгем тыныч. Алып кетсәм, хатын өчен йөрәк тыныч. Юк, хатын карыячак бит бу тапшыруны. Аларда таба була бит инде. Тагын да якынрак була.
Yarar Cemaat, hazırmı? İyi, hazır. Hazır bulsak aydagiz başlayıp. Ya Hazret, mana shunday hallar biraz yo'qolib qoldim. Bek joyli bo'lar emi, agar da mana bunda istilda bular ikkisigina bo'lsa, shundaymi? İyi, o jingil bu. Bek jingil bo'lar edi. Chunki mana qizdirdim da. Bunda barangi bilan. Bunda qo'yib bo'ladi, buni olib. Ay, mana voy, bitni aytaman bo'lar endi. O'sha bo'lar ekan. Bek shab bo'lar edi. Mana bu bir rizq azirlarga. Bunisi ikkinchisi. Ali shoyda aytirga men bunisidan o'zimda shoki bilasizmi? Yo'q, ammo 4 ga bo'lib bo'ladi. Bo'lib bo'la. Bu teridan 4 boshliq kiyimida tegib bo'la, unni da kiyib tegib bo'ladi. Mana bunda 20 da. Lekin razmeri qanchalik bo'lacaq? Mana 6 ga da bo'lib bo'la. 7 ga 8 ga da. Men bunisini bilmayman. Men feniklar bilan xuman birinchi taqdir ko'raman bunda. Hazrat kelganga shoy deb mana dars aytganda 15 ga bo'lib 11 ga bo'lib bo'la. Bu ayrim bir şey shekilli. Bu ris, bu ne? Bu bulgur. 11 shtuk. Bulgur, gimba, barangi, farish, tatarcha, farish. Bizga er kishilarga farish yetadi вообще на самом деле. Ey, barangi bilan, mana bit yaxshi bo'ladi. U bitda mana gimba. Barangi bo'lmasa da it bo'lsa yetgan bizga. Тем более sportsmenlar bo'lg'ach. No, lekin shulayda Ramazon oyida bigrakda endi bosim yasalar klitchatka degan narsaga men tatarchasini bilmayman. Klitchatka endi bizning yashilchalarda. Mana og'iz ochganda, aytamiz bu aytgan bir siyosat bir lik bez. Mana og'iz ochganda narsadan boshlarga qilmay mana nindi rizq mana eng yaxshi kishki osh mana osh qozoni uchun yengil bo'lgan. Mana narsa ishlab bo'ladi mana. Aytamiz. Eng yengili, eng yaxshi chunki biz bit og'iz ochamiz, hop tulandan butun narsa. Yo'q, sen bir hikmatli so'zlar aytding. Klitchatka kerak. Klitchatkadan boshlar kerak. Ukrop, kabista, so'g'on, pomidor. Oshab qo'ydik. Salatimi? Kabista eng aybat endi. U anda klitchatka. Oshab qo'ydik. Qaynar rizqqa aliga tutinmaymiz. Deymi? Necha kutyapmiz? 1 soatmi, 4 soatmi? Agarda bu iftar bo'lsa, bizga tez oshala turgan rizq kerak. Demak, bulgur, gumba bo'lsin deb. Aha. Tez ishkartilaydi. Tez ishkartilaydi albatta. Anan buna itlarning endi bu saharda oshab bo'ladi. Ha, saharga qoldiradi. Sahar, chunki kuni bo'yi u rizq akanab shunda ishingda. Ay, tunga qarshi it yaramaydi deb oshqozonni. Yo'q, mana oshiysan-da, ana 1 soatdan so'ng tag'in oshiysan. Ay. Ko'p suv ichasan. Ko'p suv ichish kerak. Mana suv bor. Suv bor. Demak, eng yaxshisi shulay. Shunga bek zo'r taqdim, oshag'ach bir 40 minutdan so'ng saharga xatlik kishiga ko'p suv ichish kerak. Chunki kuni bo'yi anlari suv bo'lmaycha bosh og'rita boshlaydi kishilarda. Обезвоживание kelib chiqaradi. Anglashildi. Aylanib qaytdik, hozir endi o'zimizning topshirig'imizga. Ayi. Qaysini so'yasiz? Men kengash aytaman. Taqdim etam, kengash etam, mana bunisini tiktirib pishirgan. Men yoqincha shamolim. Bu birinchi mening kengash, ikkinchi do'st bo'laroq. Chunki jamoat biz Muhammad Hazrat daniyatiga sir tugul biz ko'pdan aralashamiz necha yillar. Men so'ralar bo'lsa meni olib shaltiratib so'rayim. Shulay bunisidan nechik. Ol mening bu ülkede din ülkesinde zo'r yordamchim. Sportzalga birga. Sportzalga yeribiz. Lekin men sirda yilda yergan yo'q hali. Ko'rinsin-chi. Ko'rinmaymi shu hali. Vinovat. Ya. Qaysini so'ylaymiz? Ayda, kengashni tanlayman mana. Qanday bo'lsa. Ikkinchi kengash xotiningizga shaltiratib. Ayyo. Gromkiga qo'yamiz-da. Yaqinroq, aha, kelishamiz. Mana shu bo'ldi. Video qo'ymasqami? Hazretlerin çık katınlar. Yok kerem. Hadi. Xotin motorum deb yozilgan. Voy. Yaraydi. Yo'q qiziqmaydi. Hazretlar nechik deb indasha. Ko'rdingda. Ayyanisi. Hatırlaşma. Hozir tovushni orttiramiz hozir. Va alaykum assalom. Sen bizni qo'rqitding boshdan, anda aytlar abonent ne dasturmen deb. Aha, biz tamlik kirash topshiruvida ekanini bilaydi u. Aynisi biz tamlik kirash topshiruvida. Tamlik kirash topshiruvida biz hozir bunda. Ne oldimda mening farsh, yashil so'g'on, kishir, 2 pomidor, barangi ishtirtilgan, gumba, champinyon, bulgur, ham bulgur, suv bilan. Suv bor endi, suv pishirgan. Ayda yanadan suv, bulgur, champinyon, barangi ishtirtilgan, farsh, 2 pomidor, kishir, ham yashil so'g'on. Yashil so'g'on tamlatga shindi. Ayya. Nasıl işte bu lan? Так, это какое-то определенное блюдо, да? Ayya, bu nedir rizq endi bunda?
Сәдер әзерләре. Сен давай татарча эшләш, как будто татарча беләсең. Безнең хәзер бөтен Татарстан карый. Юк, сезгә ничек җайлы шулай? Исеме ничек? Зульфия. Зөлфия ханым, әйе. Булат Бәйрәмов та монда аңлагансыздыр инде. Ярдәм итәргә кирәк, әйе. Ва алейкум ассалам. Безнең ашыйсыбыз килә, ашарга. Әйе, мен ифтарга әзерләргә Ифтарга кирәк әзерләргә безгә. кирәк. Сен конкретно әйт безгә. Мин ясар идем котлет, Әйе. гөмбәле подливка Мм. и второго Юк, бу бер генә ризык, бу бер ризык, бу бер ризык. Олар барысы. Бер ризык. Бу бер ризык. bir rızık. Әйе, әйе, общий. А. Так, нинди булырга может быть, ниндидир не ленивый плов кебек саналай бетер. Юк, бәрәңге бар бит. Бәрәңге бар. Бәрәңге бар и булгур бар. Әйе, әйе, бу без аны уйлыйбыз, хашламадыр дип. Теге татар халык ризыгы сораматык дип атала. Юк, тукта, санда. Анда гөмбә дә бар, анда булгур да бар. Әйе, әйе. Моны шулай. Бу нидер бу теге, как Сораптык. ленивый голубцы кебек бөтенләй берне салып мешать. Менә мин дә шәйтәм, сораматык бит аның исеме менә татарча. Сорама, кайда. Сорама аша дигән. Бу яңа блюдо булыр, сораптык дигән. Ну, Аниса, давай заключение әйт. Бик зур рәхмәт, ярдәм иттегез. Бик яхшы ярдәм итте. Әйе. Тукта, без анарга название булды. Йо, название кирәкме безгә исеме? Исеме кирәкме Аниса? Нәрсә пешерик дип әйт. Ничек пешерик? Нәрсә салыйк, кая салыйк? Аш ясыйк. Менә рәхмәт. Все, рәхмәт. Рәхмәт, Сен Зөлфия ханым. сау булыгыз. Игә кайткач сөйләшербез әле. Сине профессиональ актуаль турында сөйләшеп ярыймы? Синең дәрәҗәң турында. Бәрәңге дә бар, булгур да бар, гөмбә дә бар, ничектер. Хатын шокке калды. Без үзебездә в шокке менә без. Шуңа сезгә шалтыраттык инде менә. Син теге теләгән күлмәк турында игә кайтып сөйләшербез әле, ярыймы? Давай, сен сау. Карале, нык ярдәм итте. Келәсе килә. Ой. Ярар, булай эшлибез. Әйе, мин ярдәм итәм. Давай. Менә без моны хәзер алабыз кастрюльдә, шулпасы булгач, димәк бу бит инде. Монда юк, монда без ала дирек, мәсәлән, мөмкин күкмара табасын да алырга, әйме? Әйе, давай. Табада да пешерергә була моны. Ләкин миңа калса шулпа булгач, менә мондырак, Моны. менә монда без аны бөтенесен бергә башта фарышны кыздырыбрак алган булабыз да инде, имештер. Анда стибес теге помидорлар белән теге сочный була инде шундый. Аны калдырсак та була нигә бераз сочный шундый тәмле тәм бирәчәк. Гөмбәне, бәрәңгене турап салабыз, булгурны бөтен тындырабыз да шунда, су салабыз да, Пешербез. тозлыйбыз Аса бераз. мин сине временно теге имамның ярдәмчесе дигән должностька алам. Менә, әйе. Нормально. Имам ярдәмчесе ни бит? Мәзин. Муазин булсын. Муазин. Булдымы? Все, А, сөйләшик. Киттек әйдә. Әйдә. Шулай иттереп, хәзрәт пешерә башлыйбыз. Теге ризыкны без әйткән. Әйе, эшли башлаганда Әйе. бисмилла әйтәбез дә башлап җибәрәбез. Пычакны син кайрыйсыңмы өйдә? Син нәрсә белән кайрыйсың? Әйтәр, ират кайрарга тиеш пычакны диләр. Бездә бит бар теге 51 статья Конституцияның против себя не свидетельствует дигән. Шуңа күрә мин аны воспользуюсь. Яисә теге мондай бер белән, яисә мондай шык. Әлбәттә, анда бара. Бар Бармы? теге җирдә кайда нитәләрендә. Барасында А. кайрып бирәләр. Кайра бер адресын бирсеңә. Ярый, алып берсә. Шундый урында бармы? Аны Сбербанкка җибәрсезме? Ярар. Так, без булай эшләргә булдык. Фаршны кыздырабыз. Дөрес булам мин үзем дә белмим. Мин тәкъдим итәм фаршның яртысын гына алырга. Яме? Әйе. Ләкин баштамай кирәк булачак. Бисмилла әйтеп башлыйбыз. Бисмилла әйтеп һәрбер эш. Бисмилланың тәрҗемәсе ничек була сүзе? Аллаһ исеме белән. Аллаһ исеме белән шуңа әйтәр бит. Нигә бисмилла дип башларга? Һәрбер эшне кемдер аны белмичә генә автомат рәвешендә әйтә. Без бит бераз хәллек бездә оештырабыз. Ясыйбыз бүген. Аллаһ исеме белән дигән аңлата тәрҗемәсе шул. Әлбәттә, Аллаһ исеме. Гарәпчәдән. Шулай бит? Да. Һәм шундый ни бар диләр сүзләр. Ират аш бүлмәсендә, менә күптән сорыйсы килгән мин хәзрәтләрдән. Аш бүлмәсенә ират пешергәндә фәрештәләр канатларын әйе, шул ризыкка Бездә мен кызык тыгып нәрсә. чыгаралармы анда белмим нәрсә әйттереп. Бездә шундый кызык нәрсә бар. Бар теге
халыкның хикәятләре. Әйе, менә әкиятләре. Бар белем дигән нәрсә бар. Менә. Шуңа күрә бу теге күбрәк халыкның хикәятләре ошаган. Шуңа күрә әйтәм дә, һәр менә бүгенге көндә специалист вакытлары. Мәсәлән, син тешне эшлисең килә, син бит механика бармыйсың. Шул тешне эшләтүче табибка барасың. Монда да әгәр дини сораулар бар икән, дини белгечкә бар, дини белемне белә торган кешегә бар. Аны образованиесе булган кешегә бар. Теге теш врачына, табибына теге шуны сорауны дингә белер өчен бара кирәкми. Бездә халыкта шулай дигән. Менә шулай дип әйтәләр. Бу авылда шулай дип сөйлиләр. Мин шунда ишеткән идем. Бу дөрес түгел, әлбәттә. Монда миңа калса чынлап та хәзрәттән сора кирәк. Белемле хәзрәт галимнән яисә инде шул Коръәнне инде өйрәнгән, укыган кешедән шулай. Ул бит элек вакытта, коммунизм вакытында дини белемнең дефицит бар иде. Шуңа күрә кеше бер-берсенә әйтәләр иде. Бүгенге көндә Аллаһка шөкер, яшьләребез, җегетләребез, кызлар укып йөриләр, дини белем алалар. Алар инде ул якта белгечләр, специалистлар килеп чыгалар. Шуңа күрә алардан сорарга кирәк, ялмаска кирәк. Чөнки Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаху алейһи ва сәллям әйтә, ике төрле кеше белем алмаслар ди. Беренчесе оялучан, ояла торган кеше, һәм икенчесе тәкәббер. Шуңа күрә оялу хисе ул яхшы, ләкин белемгә кагылгач, оялу хисе ул начар хис дип атала. Шуңа күрә ялмаска сорарга кирәк. Менә. Башлыйбыз. Шуңа сорау, башлыйбыз хәзер. Мин башладым инде монда. Сез ничектер? Мин сезгә ярдәм итә башладым инде хәзрәт. Аллаһка шөкер. Так, әйтегез, туз бурычында. Билемим. Мин һаман нишләптер тапшырда, сез дип сөйләшәсе килә. Болай без тормышта. Син дип кенә сөйләшәбез инде хәзрәт белән. Казанда нишләптер син дигәч якынрак итеп кабул ителә. Казан Казандамы? Казанда нишләптер шулай. Кайда башкача? Белмим, кайбер кеше сез дип ярата әйтергә, сез дисә күрбәк хөрмәтле дип уйлый. Болай миңа карата, әгәр дә кеше син дисә якынрак күрә мин аны. Шулаймы? Нишләптер. Булды. Алайса син алайса шулай эшлә инде, син булай, син тегеләй. Алып куйык әле. Ярар, инде хәзрәт аңлавыңча ярдәмгә килә бүген Булат Бәйрәмов кына түгел, безнең тапшырыбызның генераль партнеры булган Кукмара металл заводы. Менә аның кастрюля күрәсен, без аны табалары күп, нинди генә табалары юк. Һәм тапшыру ахырында да син әгәр дә җиңсәң, менә бу табаны тапшырачакбыз сиңа, сезнең гаиләгә. Алла разы булсын. Кукмара сәүдә маркасы ул җәмәгать вакыт белән сыналган савыт-саба үзебездә, Рәсәйдә, Кукмарада җитештерелә. Һәм инде белүегезчә, әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Монысы бер. Икенчедән, аларның бар фирменный кибетләре. Фирменный кибетләре бар Кукмарада, бар Казанда 4 адрес буенча. Менә хәзрәт истә калдырып барыгыз. Кайсы сезгә якынрак? Сез яшәгән урынга Павлюкин урамы 114. Бу имренч кибетләре шунда ачылды. Аннан соң Рихард Зорга 11Б, бу Горький парк Сөдә үзәгенең беренче катында. Шулай ук квартал тирәсендә Мусина урамы 23Б һәм объект төзелеш районында Ленинградск урамы 27. Бу инде бәхетле кибетенең беренче катында. Карагыз әле, нинди менә шундый новинкаларын күрсәтмәкче булам. Моны күргәнегез юктыр әле мондыйны. Бу лавашница. Мөхәммәд хәзрәтнең гаиләсе ишле, хатыны 5 баласы бар, ягъни 7 кеше. Сез әгәр дә мондый табада гына күкәй тәбәсе пешерсәгез, сезгә җитмәс иде. Но мондый да! Шалтыр монда. Күпме күкәй тәбәсе пешерергә була, әйме? Белен кыймак пешерергә була, лаваш пешерергә була. Шундый нык уңайлы, зур гаиләләр өчен. Яхшы бу. Менә бу искиткеч, миңа үземә дә бик ошый. Әле бу минем өйдәге үземнең коллекциямда юк. 340 миллиметр, 350 миллиметр диаметрында, күрәсезме? Менә шундый табалар да җәмәгать чыгаралар. Кастрюльләр, казаннар, нинди нәрсә генә юк. Бәлеш пешерергә манда, кыймак пешерер өченме, актив ял өчен, теге пассив ял өчен. Бу яхшы нәрсә? Бик яхшы, бу искиткеч. Иртә белән балаларга күкәй пешерә. Иртә белән балаларга күкәй пешерә, бик шәп нәрсә бу. Мин дә шулай дип уйлыйм. Менә, торсын әле менә монда. Безнең генераль партнерыбызга зур рәхмәт. Я дәвам итәбез безнең мин сөйләгән арада. Менә хәзрәт кара әле бик әкрен генә, ипләп кенә, бик матур гына турыйсыз икәнсез. Без 2 малай булдык. 2 малай гаиләдә. Мин олысы. Димәк, я кайтасың, иде җыештырасың, посуда җуасың, ана дәрес хәзерлисең дә спортзалга көрәшүгә барасың. Миңа бик таныш нәрсә. Хәзрәт безнең Казан җегете, Казанда үскән, кемнәр белмим, инде биографиясын беләм. Бер әтисе, әнисе кемдер апас ягыннан, берсе
Питрәш ягыннан. Әти мапас, Әти апас. Әни Питрәшнеке. Үзе инде Казанда туып үскән, Казанда укыган, аннан соң Суворовскийда военный училищеда Айы. укыган шулай бит. Аннан соң инде Аннан соң 1 ел Мөхәммәдиядә укып, Ислам университетына кірдім. 2004-тә бетердем. 2002-дә Ислам университетында укып, параллельно КГУга кірдім, юрфакка. әле ансы да бармы? Аны бетердем, Аллах ярдәме белән. Әле димәк юридик белем дә бар икән. Айы, Аллаһка шөкер. 2000 2000-дә өйләндем мин, 19 яшь иде. 19 яшьтә. Айы. Субханалла, машалла. Димәк алайса хәзер ничә ел гаилә тормышы була инде? 23 хәзер. 23, әйе, 23. Әлбәттә. Ул дөресен әйткәндә, әгәр дә хатын яхшы, ир яхшы булса, иртәрәк өйләнсәләр хәйләрәк. Ни өчен? Чөнки иртәрәк өйләнсәң, үзеңне саклыйсың. Зинадан, төрле гөнаһлардан үзеңне саклыйсың икән, димәк, син яшәгән җәмгыятьтә җәмгыятьне дә саклыйсың. Чөнки ул бит әсәре бар аның. Һәрбер кеше үз җәмгыятенә әсәр итә, әсәр бирә. Әгәр дә гаилә яхшы икән, димәк, җәмгыять та яхшы булачак. Әгәр дә гаиләләр начар булса, мәсәлән, гөнаһ кылып нит яшәсәләр, ул әлбәттә безнең җәмгыятебезгә бик начар әсәр бирә. Иртәрәк өйләнсәң, димәк, үзең саклыйсың. Әгәр дә теләк бар икән, син гөнаһ кылмыйсың, гыйбадәт кыласың димәк. Чөнки Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әгәр дә ир кеше хатыны белән якынлык кылса, ул садака була ди. Шул вакытта сахабалар аптырадылар, ничек садака була инде? Ул бит инде үз теләген итә бит инде дигәч, ул да башка хатын белән аны эшләгән булса, гөнаһ булырмы? Әлбәттә булыр. Менә хатыны белән булса, ул садака була ди. Ул да гыйбадәт булачак. Якынлык кылу. Менә сиңа вәт. Инде без тагын хәзер Рамазан аена турында сөйләшә башлаганчы, хәзрәт бер нәрсәгә игътибар итте монда килгәч инде. Безнең коллегалар анда килеп, исәнмесез дип исемләшәләр. Әйе, әлегә исән әле ди. Не дождётесь ди. Бер әбигә шулай әйткәннәр, исәнмез ди. Әби әйтә, не дождётесь улым ди. Менә хәзер бүгенге көндә яңа вариация бар. Яшьләргә исәнмез дисәң, яшьләр әйтәләр, прикинь да диләр. Прикинь да. Исән үлмәдем. Әйе, исән әле үлмәдем. Шуңа күрә инде дөрес беләмме мин сәлам әйтү, ассаламу алейкум дип әйтү, ул садака бирү белән бер. Булат ул вообще ул бик яхшы нәрсә. Кайсы яктан ул безнең динебезгә үзенчә бер билге бирә, бәя бирә. Мәсәлән, без ассаламу алейкум дип әйтәбез икән, без инде дуга кылабыз. Сиңа Аллаһның иминлеге булсын, ва рахматуллаһи, ан рахматы булсын, ан бәрәкәте булсын. Менә, әгәр дә син шул сүзләр белән башлыйсың, димәк, гамәлеңдә шул сүз белән эшләргә тиеш. Мәсәлән, без синең белән аралаштык мәсәлән. Димәк, мин сиңа килеп сәлам бирдем икән, сәлам иминлек бирде дигән сүз. Димәк, бөтен калган сүзләребез без менә шул иминлек белән барырга тиеш. Нинди генә арабыз булмасын. Гаиләгә килеп кирдең, сәлам бирдең. Хатыныңа ачулы булсаң да, үз шул сөйләшүне, проблеманы чишәргә ничек иминлек рәвешендә тиешсең. Шуңа күрә менә ул динебез, иминлек дине ул. Иминлек дине. Әлбәттә. Менә аңлашылгандыр җәмәгать. Ярар, инде хәзер Рамазан аеның без килгән шәптән үк инде сөйләшеп алдык. Авыз ачу теге ифтар вакыты турында, ризыклану турында шулай бит. Әлбәттә. Кемдер чынлап та инде бик күп тиз ашый башлый, анда теге гадәтләнмәгән килеш инде. Ничектер әле теге мин аш, миңа ризык күп кирәктер дип, ашыйсың да, анасы авырта башлыйсың инде. Менә монда кызык нәрсә, сөннәт буенча азан әйтү белән кеше бер финик ала һәм су эчә. Яшә, ичсен финик ашый микән анда. Һәм инде ашказан әзерләнә башлый. Ул бу хәр азан әйткәч, авызын ачты, финик белән су белән. Намазга китте. Намазга китте, намаз укый, ашказаны әзерләнә. Килде, анда дәвам иткәндә инде ашый инде. Шул яшелчә ашый баштан, һәм дәвам итә. Шул әкренләп, һәм монда кызык нәрсә. Без әйтәбез бит, күп диета тоталар, нитәләр. Асылда диета шундый булырга тиеш, син ул диета белән гомер буе яшәргә тиешсең. Димәк, нинди диета ул? Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә ул асылда әйтте ничек? Ашказаныңны эчкә бүл ди. Ризык, су, һава. Ризык, су, һава. Ифтарда да шулай. Әгәр дә шулай булса, бер нинди үзеңә зыян китермисең. Ифтарда да, ягъни гомумән, кайчан син ашыйсың, 15 тапкыр көнгә ашасаң да, менә шул тәртиптә ашасаң, өченче өлеше ризык, өченче өлеше су, өченче өлеше һава. Менә кешенең бер ашказаны, ну, учтыбы хәтле диләр инде, менә шундый зур. Нормаль ашказан шуны хәтле диләр. Ягъни моны булар шуның хәтле ризык, иштән бер су. Әле ризык та бит шулпа булса, ул су белән килә. Амасы димәк һава. Һава.
Менә җавап. Җәмәгать сразу җавап. Менә ул җигете. Бутак хәзрәт монда помидор бәлкем салып алырга, менә бер помидор гына миңа бирсәгез. Җибетә торырым помидорда. Без аны барысын да салабыз. Сәхәрдә гадәттә нәрсә ашарга менә иң яхшысы дип әйтик. Иң яхшысы. Авыр ризыклар ашап ярыймы? Авыр ит дип инде бәйнем. Кемдер бит җиңелчә ди. Менә хәзер әйтәсез, ит дип кадр. Без кадр шулай. Миңа хәзрәтләр әйтмәде, мин ишеткән дигәннән, моннан ишеткәннән шундый бер. Юк, Ярый, шулай да ярый. Нәрсә сәхәргә иң рәхәте ашказан сәхәргә инде шул бар бит гликемический индекс. Гликемический индекс кичкенә булган ризыкларны ашарга кирәк. Ягъни ул озак итеп Озак эшкәртелә. Озак итеп эшкәртелә ашказанда. Ит, Мәсәлән, гречка. гречка. Тагын нәрсә? Белмим, йомырка. Йомырка була, әлбәттә. Протеин. Протеин. Протеиннар, бар. Эшергә була. Протеин түгел. Димәк, яхшы иттереп бер ашарга кирәк. Әлбәттә ул. Кемдер әйтә, мин бит иртән ашарга күнекмәгән, ул бит инде төнне дип. Бер күнегергә туры килә инде. Инде әлбәттә кеше теге күп аша алмый икән, хәтта бераздан ашап алсын. Иң кимендә су эчсә, анарга савап була. Иң кимендә су эчсә дә, Кемдер бит төнне ифтардан соң, авыз ачканнан соң төнне ашый да, иртән сәхәрне ашап та тормый менә. әгәр дә кеше сәхәргә торса, анарга савап булачак. Ләкин әгәр дә тормаса, уразасы бузылмаган. Ягъни нияте бар, ул тора да уразасын да тота. Ләкин әгәр дә торса сәхәргә, ул сәхәрдә савабы бар. Ул беренче сәхәргә тора, икенче яктан өстәмә намаз укый, дуа кыла, Аллаһыдан сорый. Ул бит Рамазан аенда тагын да күбрәк, тагын да көчлерәк дуа кабул була. Сәхәргә гомумән гадәди рәвештә кеше төннең 3нче өлештә тора. Соңгы 3нче өлешендә тора. Соңгы 3нче өлешендә Аллаһ Субхану тәала дуа кылуның кабул булуының дәрәҗәсе үсә. Чөнки Аллаһ Субхану тәала 3нче өлешендә кем гафу сорый ди, кем гынах өчен гафу сорый ди, аның өчен гафу итәм ди, кем ди миннән беренче сорый, анарга бирәм ди. Төнгенең соңгы 3нче өлешендә. Бөтенләй гомумән яшәгән чакта һәм әлбәттә махсус рәвештә тагын да күбрәк Рамазан аенда. Сезгә аңлашылды. Тагын бер сорауга бирәсем килә инде. Күпләр менә Рамазан аен салсам буламы? Була. Буларны. Атсак та ярыйдыр инде, әйме? Бар шунда. Без аны барысында турап тормабыздыр. Чөнки күп ашамабыз дип сөйләштек ифтарда. Ну, һәрбер кешедә бит үзенең 3нче өлеше. Һәркем үзе, 3нче. Ну, берничә дигән салырбыз без гымбаны. Чөнки ул тиз итеп бетә. Сорау бирәсем кирәк. Кемдер уйлый Рамазанда теге ач тору гына дип. Менә аларга мин бит инде беләм, ул ач тору гына түгел, киресенчә бу монда күбрәк гыйбадәт кылу, Аллаһка якынаю ае, гыйбатләрдән ураза ае иң беренче чиратта. Ул менә нәрсә? Иң беренче чиратта ул ризыктан ач турумы, әллә төрле гыйбат сөйләүдән, нашар сүз сөйләүдән, нашар уйлардан? Беренче үзе ураза тоту, ул гыйбадәт. Шуңа күрә кеше уразасын тотам дигәндә, нияте Аллаһ ризалыгы өчен, Аллаһка итаат итәм дип тотарга тиеш. Әгәр дә кеше бераз фигурамны рәтләйм, бераз теге ашказанны эшләтим, яисә җал иттерим дигән ният белән Керә икән ураза дип әйтмим. Ач тотса үзен, чөнки ул ураза булмый инде. Уразаның шарты ният. Әгәр дә фигурны рәтлим, бераз ашказанны рәтлим, бераз җал итсен дисә, ул ураза түгел. Әлбәттә, хикмәтләрдән нәтиҗә буларак ул булырга мөмкин, ләкин асылда иманлы кешеләрнең, мусульман кешеләрнең ниятләре, мин бу уразаны Аллаһ ризалыгы өчен тотам, ул үзе гыйбадәт була инде. Бу бер. Икенче, әлбәттә, ураза вакытында кеше күп ни дәрәҗәдә изгелек кылса, бер яктан әлбәттә ул изгелекнең дәрәҗәсе зур булачак, кыямәт көне күрәчәк аны. Икенче яктан үзенә рухи ризык ала ул күңеленә, йөрәгенә. Һәм әлбәттә ураза ул үзенчә бер теге шул автозаправка шикелле. Кеше ул айда күбрәк изгелек кылып, үзенә рухи ризык җыеп, тагы да шул гынахларга каршы бер яктан, икенче яктан күбрәк изгелек эшлим дип, эшләргә дип үзенә көч-куәт җыя. 12 айның бер аенда. Әлбәттә. Шуңа күрә бит ул асылда бөтен нәрсә Аллаһ Тәгалә куша эшләргә, яисә тыя, ул асылда кешегә үзенә кайта. Аллаһ Субхану ва Тәгалә Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Юридуллаһу бикумул юсра
Ва ла юриду бикумул усра. Аллаһ Тәгалә сезгә җиңеллек тели, ул авырлык теләми. Шуңа күрә шул яктан карасак, нинди генә Аллаһның әмере булмасын, намаз булсынмы, уразасы булсынмы, әниятне хөрмәтләү булсынмы, башка изге булсынмы, асылда ул безгә үзебезгә кайта. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Кур'ан Кәримдә әйтә: "Ана гани" ди, мин бай ди. Асылда гани дигән сүзнең мәгънәсе араб теленә карасак, ул шуңа лаеклы, кем беркемгә дә бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Андый кешеләр юк. Нинди генә дәрәҗә булмасын, нинди генә байлыгы булмасын, барбер һәрбер кеше мохтаҗ. Мохтаҗ түгел кем? Фақат Аллаһ Субхану ва Тааля үзе генә. Димәк, ул кануннар Аллаһ Тәгалә безгә индерде, безгә үзебезгә җиңел булсын өчен. Антумул фуқара ди Аллаһ Тәгалә. Сез фақир ди, сез мохтаҗ ди. Аллаһка, иманга һәм әлбәттә гыйбадәтләргә без анарга мохтаҗ булабыз. Менә җәмәгать. Бик шундый рәхәт җиңел генә бара тапшырабыз. Аллаһка шөкер. Әйе. Мин рәхәтләнеп тыңлап торам. Күптән бeri тыңлап торган юк иде. Кунакның сөйләгәнен. Хәзрәт, безнең эш тәмам диярлек монда. Дуслар, нәрсә эшлисе калды? Безнең әлләнсә эш калмады. Без хәзер менә салабыз да булай дип әйме? Монда салдык. Әле безнең сөйләшүбез дәвам итер. Хәзер булгырны да миңа калса салырга кирәк. Салабызмы? Һәм өстенә су салабыз да. Ярый. Каплыйбыз. Туз бурыш кирәк булырдыр инде. Миха карыма күпме су кирәк микән моннан? Бик күп салмаска иде аны, барыбер. Теге мишка боткасы була күрмәсен. Укыган бармы ул әсәрне мишка боткасын? Так, салам. Салайды. Бисмилlah. Тәмле булып пешәме? Нәрсә икән без дә аңлап бетермәдек, шамалап. Нәрсәләр килеп чыгарга тиеш. Җиксең әйтәң бит, сораматык дигән. Әйе, сорама. Булды. Дәвам итәрбез сөйлә. Ха, тузда салабыз, бурычта салабыз. Дәвам итәрбез сөйләшүбезне берничә минуттан, хәзергә тәмле көрәшебездә реклама. Дуслар, TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыру дәвам итә. Бездә кунакта бүген Мөхәммәд хәзрәт Мифтахов. Рамазан ае турында сөйләшәбез, ураза турында сөйләшәбез. Мин сорауларымны бирәм. Ул үзенең сүзләрен, белгәннәрен сөйли. Шулай бетерә кирәк була бит инде. Әйе. Үзенең гыйлемен дип әйтәбез. Һәм кемдер менә Рамазан ае ди, кемдер ураза ае ди. Календар буенча ул Рамазан ае инде ул. Теге ялгышлык түгелме аны ураза ае дип йөртсәң инде. Асылда инде теге Рамазан дигән араб телендәкеләр, Рамазан дисән яхшырак, ураза да кабул итәбез сүзен. Бездә ярый инде. Татарлар да ярый. Иң мөһиме уразада булагыз, әйме? Араб телендә ураза дигән сүз инде, саум дигән. Ураза ул асылда фарсидан килгәндер нәрсә ул. Шул саум мәгънәсендә, ураза тоту мәгънәсендә. Араб телендә ул саум дип атала. Саум? Саум. Ураза тоту дигән. Вот. Бу ураза сүзе ул татар теле сүзе дип аны кабул итәбез, ләкин асылда мен аны ул фарсидан килгәндер дип уйлыйм. Фарси телдән. Тагын минем сорауым бар. Менә Коръәндә язылганмы ул, хәдисләрдәме? Минем кешедән бит ни ишетеп беләбез, менә шулай әйткән икән, каядыр укыганыбызда бар инде. Рамазан ае төгәлләнгәннән соң 6 көн тотарга кирәк икән, савабы ныграк була. Аннан соң әле безнең ел дәвамында да менә ислам дине ул якта миңа бик ошый. Каядыр әйтәләр, һәрбер айның бар үзенең көннәре менә ураза тота торган. Кемдер әйтә анда атнага бер тапкыр тотсаң да була дип. Менә ул турыда берничә сүз кирәк. Монда гомумән менә башта менә Рамазан ае бетте, һәм беренче ул кая язган? Ул Коръәндәме ул, хәдисләрдә бармы? Галимнәр әйтә. Монда әлбәттә гомумән карасак без, дини кануннар ул кеше башыннан үзем уйладым, чыгардым дигән нәрсә юк монда. Монда я Коръәннән чыга, я Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям гамәлләреннән, сүзләреннән чыга. Һәм нәтиҗәдә галимнәр инде шуны өйрәнеп, безгә нәтиҗә буларак килеп чыгаралар әйтәләр. Бу булай. Мәсәлән, уразасында да бар фарыз уразалар. Фарыз инде ураза, әгәр дә кеше үтәмәсә, мусульман кеше, ул гынахлы була, үтәсә савабы булачак. Аңа керә. Әйе. Аңа керә. Рамазан ае керә. Рамазан ае. Рамазан керә. Сөннәтләр бар, өстәмә уразалар дип, аны эшләсән савабы була, эшләмәсән гынах булмый. Монда инде уразадан соң, мәсәлән, 6 Шәввал аеның 6 көне керә. Аны тотсаң ди, Рамазаннан соң 1 ел тоткан шикелле ураза сиңа савабы булачак ди. Яисә мәсәлән, һәрбер дүшәмбе һәм панҗишәмбе көннәренә, һәрбер атаның шул көннәренә уразатты була, ул сөннәт. Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям ул көннәрне тоткан. Әгәр тотсаң савабы була, тотмасаң инде гынахы булмый. Ләкин ни дәрәҗәдә без күбрәк Пәйгамбәребезгә ошап барабыз, шул дәрәҗәдә күбрәк без кыямәт көнне аны шафаатына лаеклы була алабыз. Хакыбыз бар. Ни дәрәҗәдә күбрәк үтисен, шул дәрәҗәдә хакын күбәя, зурая. Аңлашылды, менә. Шуңа күрә афит булат.
Шуңа күрә Аллаһ Тәала Кур'ан-ы Кәримдә әйтә, әле уйлап чыгаруына түгел, белмәсән, белмим не дип әйт. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәала Кур'ан-ы Кәримдә әйтә, «Иннама я'мурукум бису'ил фахшаи ва ан тaqulu аля Аллаһи ма ла та'ламун». Бу Аль-Бакара сүрәсендә Аллаһ Тәала әйтә, хакыйкатьтә ди ул шайтан ди. Сезгә фахиш, бозык гамәлләр эшләргә куша. Һәм bir строкада, bir cümlede Allah Teala hem Allah'a siz bilmegen nersine aytırga koşadı. Yani bilmesin iken dinimizde ayt bilmeyim. Sıra bil. Artık bu aytı deyip tutar. Kişi sözü yırtmagız degan Ayy, sözünde. ayy. Qayoqdir eshitib, degani bizim xalq akiyatlari, hattoki bir ukali kurmagız endi bizim berek ishlar. Abi akiyatlari bet bu deyip. Mana shunday so'z bor endi. Qo'ylab chiqargan, dinni olib chiqargan so'zni eshitgan mana. Albatta. Kishini siz o'zingiz bilmagan yerlar butamagız degan ma'noda bo'ldi. Bütün kişi arasında abiler bolsunmu, babaylar bolsunmu, yaşlar bolsunmu, onlar arasında bar bilişüler, bar bilmevşiler. Qizg'anish qo'y bir chaqda o'zim bilishi deb aslida bilmovchilardan bor. Andilar da var. Ham ularga qarab boshqalar da fikr yerda. Ayy, mana bu xato zo'r. Bu albatta. Qizg'anish bor shunday birlar. Ular bitindi xalq hozir qodir eshitib de bila ko'rib de sho'g'ishtirib qo'yadilar. Aha, bunisi bulay deb tega. Kimdir har vaqtdagi dinga kelmasin. Alloh aytmaydi men dinga kelu degan so'zni yaratmadi. Namoz o'qish uchun ana bitmasa shulay aytgan, ular o'zlarida bilmaylar deb. Mana shu aytirga yaratalar endi astag'firullah. Şuna kadar Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde ayta, elbette kişi de, eğer de kişi de iki sıfat bulsa de, Allah Teala ona de şükür hem sabır etüşlerden yazacak de. Kim ne de sıfatlar? Birinci, dini yaktan de, dini bilim, ruhi terbiye, halkı degen nerseden, o'zidan yaxshiroq kishilarga qarab, Allah'dan misal aladı. Bu birinci sıfat. İkinci sıfat, maddi yaktan, maşina, fatir, ne başka, ol o'zidan tubandak bulan kishilarga qaraydi. Bir yaktan bu din bilgiçleri bilen, yaxşı hılqılı bulan kişiler bilen aralaşıp üstə o'sa. İkinci yaktan maddiyaka qaraganda mesela jeo bara, elhamdülillah men ayaklarım var. Allah aşkına maşına girse, aha Allah aşkına mende maşına var deb jirir. Çünki başkalarda maşına yok. Kim kirisinçe dini yaktan o'zidan tubanrak bulan kişilerga qarasa, maddi yaktan o'zidan üstünrak kişilerga qarasa, bu kirisinçe. Şükür etiş tugul. Ham sabır etiş bulmayasha olandı. Çünki ol gil narsa aytır, menda ana narsa alarda ana narsa deb zo'rroq o'zidan maddi yaktan Qizig'ib, künnaşib. Ham endi o'zining ko'ngil tinchligida yo'qoldi. Ay albatta. Shu ayttirib. Bek zo'r rahmat bu javoblar uchun. Biz davom etamiz topshirig'imizni. Rizq endi menga qolsa pishib chiqdi bo'g'ay. Qizg'anish qolibgina qoray olmaymiz. Bugun degustatsiyada yasay olmaymiz endi. Lekin men ko'rsatishakman oxirdan narsa kelib chiqarga tegishli. Menga fotografiyasini jiberdilar, men endi qaradim. Klip qo'ydim birozgina. Shunga sabr etsangiz, sabr etib sora oltin deylar bit. Bir necha minutdan so'ng men ko'rsataman, yana narsa kelib chiqargan deyish edi. Hozir so'z beramiz Jilak Qishitqanovaga. Sağmısız do'stqaylarim, bepkeylerim, iseni-mingina yashab yotasizmi? Jilak opag'izdan barig'izga da qo'ynar selam. Bugun jirli osh-suv terasida bitirilem, kuxnyadan propiskadan tushib bo'lamol birarigiz bilmaymi? Olaysa xotin qizni tug'ashda shu osh-suv bo'lmasina propiskaga kiritib qo'yalarda, shunda unutalar. Hey! Yarayında o'ynabqina aytam, ishdan qo'rqmi Jilak opag'iz? Siz bilaydingizmi? Ilgari bitmagan jilak jemishni olmalar bilan bir paketga solib, qorong'i o'ringa qo'ysangiz, shan mo'jiza bo'lashaq. Qish bo'yi shulay mangalar ashab yotdim joniqaylarim. Tez orada ilgari shiga. Bananni uzoqroq saqlaw sirini da tushundim. Boshlarin skotch bilan urimda qo'yam. Bananda baliq da boshidan shiri unutmag'iz. Ananas bananga qaraganda qiziqliroq, uni kirilayga aylantirib saqlarga kerak. Shulay ishlaganda ul birinchidan ilgari, ikkinchidan uzoqroq saqlana. Yashi limon sog'inda limonni kesmishagina olirga ayrandim. Hop etib shirpi bilan bir teshik yosimda, shundangina og'zam. Limonlarim shoqdi uzoq saqlanalar, ketmilar. Sizning bitasi yo'q, sizdan qola ishning da bitasi yo'q joniqaylarim. Borig'izga da yaxshi kayf tilim. Sog' bo'ling'iz, paka. Jilak opa Qishitqanovaga rahmatlarimizni erishtiramiz da, topshirig'imizni davom etamiz. Bizning odatda
берәр уен, берәр нәрсә шундый буладыр, берәр эш эшләргә бирәдер әле без кунагыбызга. Бүген минем аңа вакытны сарыф итәсем килми. Минем сорауларым бар. Безнең коллегаларыбыздан да, үзеннән дә. Менә әйтәләр, Рамазан аены чынлап та ул бик мөбарәк айымы. Инде Аллаһ Тәгаләнең яраткан айы. Мөселманнар да бөтен дөньяда кемдер елап көтәләр, каршы алалар елап озаталар шулай бит Рамазан айын. Күп изгелекләр дә эшләнә. Һәм менә монда сорау, кадер ишкәнебез бар. Дингә әле менә беренче адымнарын ясаучы кешеләр. Кемдер менә намаз өйрәнер идем, намазга нитер идем. Рамазан айында җиңел ди кирип китәргә. Аллаһ Тәгалә җиңеллеген бирә ди. Чөнки шайтаннарны быгаулыйлар. Һәм кешегә дә намаз укый башларга, кемдер иртәнгене, кемдер кичкене, кемдер анда таравихка йөреп өйрәнә. Бу хакта нәрсә әйтә аласыз? Бу әлбәттә. Менә дөрес сүзләрдер бит инде бу. Бу әлбәттә хикмәтләрдән, ләкин Хикмәте бар син бу. Булат кызык нәрсәне кузгаттың. Әйтәсем килә нәрсә, безнең халыкта шундый хата бар. Әгәр дә мәсәлән мин намаз укымасам, димәк ураза тотарга кирәкми. Әгәр дә ураза тотмасам, намаз укымасам, димәк хаҗга бармасам да була. Бу зур хата. Ни өчен? Чөнки әгәр дә син мусульман икән, намаз укымасаң да, ураза вакыты килә икән, ураза тоту синсендә. Бу фарз булып тора синсендә. Бу сорау түгел, теге тот, пожалуйста, юк. Зинһар өчен тот дигән шикелле. Юк, бу әмер, Аллаһдан әмер. Әгәр дә син ураза тотмасаң, намаз укымасаң, хаҗга барырга мөмкинчелек бар икән, ул хаҗ синең өстеңдә. Димәк, хаҗга намаз укымаган кешеләр дә бара ала. Ул анда барбыр басаннарда. Мен шунда хикмәт әйтәсем килә. Ягъни Аллаһның әмерләре бергә шикелле һәм шул рәвештә мустақил рәвештә. Син берсен үтәмәсән, сиңа гынах кылырга рөхсәт юк. Яисә син гынах кылсаң, сиңа бу әмерләрне үтәмәскә рөхсәт юк. Намаз укымый икән, барбыр әниятеңне хөрмәтләргә тиешсең. Намаз укымыйсың икән, барбыр дискотекаларга, аракы чепиргә барбыр ярамый. Вроде бергә шул рәвештә мустақил рәвештә алар. Һәм менә шул хикмәт. Ураза тотасың икән, шул рәвештә ураза тотып, ул ураза сине бәлки намазга бастырыр Аллаһ ярдәм белән. Хаҗга намаз тотмыйсың, ураза тотмыйсың, намаз үтәмисең, хаҗга киттең. Аллаһ ризалыгы өчен. Хаҗдан намазлы булып кайтасың. Әле хаҗга барганда син әзерләнәсең инде. Уже инде Уйлый башлыйсың. Инде хаҗга барганда син намазга өйрәнеп барасың инде. Менә шунда кызык нәрсә. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә асылда бөтен Аллаһның әмерләргә безгә файда ул. Без аны Аллаһ ризалыгы өчен эшләсәк тә үзебезгә кайта. Бу дөньяда һәм ахирәттә. Гомумән Куръан Кәримдә сез карасагыз, Аллаһ Тәгалә мәхәббәт турында әйтсә, мәрхәмәтлек турында әйтсә, без бит күп очракларда бу дөнья белән шикләнәбез. 60-70 ел. Бит Аллаһ Тәгалә сөйләгәндә ул бит бу дөньяны да ала, ахирәтне да ала. Мәсәлән, алар отучылар ди. Бу дөньяда гына түгел, ахирәттә дә. Ахирәттә генә түгел, бу дөньяда да. Менә күп очракларда никахларда мин сорау бирәм. Ни өчен өйләнәсең? Әйтә, бәхетле булыр өчен. Ничә кияү часың? Бәхетле булыр өчен. Бала нәрсәгә? Бәхетле булыр өчен. Машина нәрсәгә? Бәхетле булыр өчен. Машинасы бар, баласы бар, гаиләсе бар, әнияти исән-сау, бу зур байлык әлбәттә, шулай бит. Бәхет юк. Бәхет юк. Юк инде хәзрәт, бәхет бар. Соң, бәхетле булгач, ни өчен син фатир алгач жуасың аракысы белән? Бала тугач жуасың. И алга жуасың. Бит син әгәр дә хакыйкый рәвештә бәхетле булсаң, ни өчен син ул аракыны эчеп онытыласың? Аны бит эчәләр ни өчен? Онытылыр өчен бит. Мин аңлатам. Нәрсә килеп чыга? Нәрсә? Килеп чыга шул асылда, күңелдә кешенең бушлык барлыкка килә. Вроде машина алдым, бәхетле булырга тиеш, бушлык. Менә шул бушлыкны бетерер өчен кеше я аракы эчә, я гынах кыла, я наркотик, я башка нәрсә. Динебез өйрәтә бәхеткә иреш, хакыйкый бәхеткә ирешергә. Ул бәхет бөтен йөрәкне ялварып ала торган бәхет. Аля бидикиллаһи татмайнул кулуб ди Аллаһ Тәгалә. Аллаһны искә алу белән йөрәкләр тынычланмыймы? Намаз укыйсыңмы? Изгелек кыласыңмы? Менә бу тынычлык бөтен йөрәкне ялварып ала торган тынычлык. Бу тынычлык бәхетнең зур өлешен алып тора торган тынычлык. Менә бу бәхет белән син фатир алсаң, тагын да күбәя бәхет. Һәм син аракы эчәсең килми. Онытыласың килми. Киресенчә, мин бәхетле буласым килә, әлбәттә. Вот шул. Минем дусларымда ишкән бар бит. Бар танышлар арасында. Мин сөйлим дә инде әйтеп. Кара, әгәр дә мин туктасам, дигән шул хәмер куллануны минем бит дусларым китәчәк миннән, дигән минем окружение, минем аралаша торган кешеләр. Әйтәм, димәк алар сиңа кирәк түгел. Әгәр дә син шын дусларың булса, әйтәм, син янда калачаклар алар. Шын дус булса, син хәмер кулланучы кирәк булсаң, алар үзләрен аклар өчен генә сине чакыралар. Әйдә,
Бездә шундый, ул да шундый булсын әле дип. Әйтәм, шундыкта дип аңлаткан булам, дөрес аңлатаммы инде шунда. Юк, дөрес. Бит асылда, карагыз, кызык нәрсә, асылда һәрбер кешенең йөрәгенә, Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтә, һәрбер бала ди фитри иман белән туа. Фитри иман үзенчә бер программа. Ул нәрсә чакыра изгелеккә. Һәм һәрбер кеше яхшы буласы килә. Ләкин монда ике юл бар. Бер юл башканы түбәнсетеп, икенче юл үзен өстендә эшләп алга бару. Бездә кызганычка каршы беренче методика куллана. Үзен эшлисе килми, үзен өстендә. Динне өйрәнеп, Аллаһка итаат итеп яшисе килми, шуңа күрә башкасын батырасы килә. Шуңа күрә үзе арак ичкәндә, теге миннән яхшырак булмасын дип аны да чакыра иде, мин синдә, мин белән бергә. Менә син дөрес әйтәсең буны. Бик нәтиҗәле сөйләшү булды бүген. Нәтиҗәле аралашу, бик зур рәхмәт. Үзеңә Әле саубуллашмыйбыз, чөнки без ризыкны куып карамасак та, хәзер без мин күрсәтермен, нәрсә килеп чыгарга тиешле иде. Бу тәлинкәгә дә салып күрсәтербез. Тәлинкәне кире бушатырга була бит аны. Туса бит. Булат, нәрсә генә булмасын, шуны әйтәсем килә. Кызык нәрсә беләсезме? Әйе. Динебездә шундый нәрсә бар. Әгәр дә кеше изгелек кылырга ярдәм итә, анарга шундый савап языла. Кылган шикелле бер. Икенче, кем ифтарда ураза тотучыны ашата икән, анарга савабы шул кешенең шикелле. Ул да ураза тоткан шикелле. Мәсәлән, ике кеше ураза тоттылар. Беренче, икенчесен ашатты. Димәк, монарга үзенең ураза өчен савабы бар. Һәм моны ашаткан өчен дә ураза шикелле тоткан шикелле савабы бар. Алайса, хатын мәсәлән пешерә икән, үзе дә уразада, үзе дә ризыклана, мин дә ризыкландыра икән, аңа Савабы, әлбәттә. ике. Әлбәттә, син дә монда продуктлар алдың, хәзер пешердең. Ифтарда кабырбыз бергә, Аллаһ бирсә, савабы син ураза тоткан өчен дә була. Һәм мине ашаткан өчен дә, һәм әлбәттә мин ураза тоткан аҗр савабы сиңа булачак. Миңа кимемичә. Димәк, әгәр дә авыз ачтырасың икән, сен ураза тота алмыйсың үзең, әйме? 10 кеше килде, 20 кеше килде, 20 кешегә авыз ачтырдың, савабы шуның хәтле була. Савабы 30 кешенең уразасы булачак, ләкин бу ураза тотуның юкка чыгармый, барыбы ул кеше өстендә. Әгәр дә юк, сәламәтлеге буенча ди, мәсәлән, әгәр дә ул. Әгәр дә алай булса, әлбәттә. Сәбәпләр дә бар бит инде. Сәбәбе булса, әлбәттә. Ага. Монысы бер тагын бер генә сорау калды. Бар бит әле, чынлап та сәламәтлеге юк, кемнедер ул көн сайын ашатып барырга тиешме шундый? Мухтаҗларны һәрбер көн өчен бер мухтаҗны ашатырга тиеш ул. Мәсәлән, әгәр дә ул зәгыйфлегенә карап, яисә авырына карап, ул гомер буе ураза тота алмый икән, анарга һәрбер көн өчен мухтаҗны ашатырга кирәк. Ул ураза тоткан шикелле, Алла бирсә, шул әмерне үтәгән булачак. Менә җанага тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Яхшы, без инде тикшереп карыйбыз хәзер. Дөрестән дә бу ризык килеп чыгара тиеш идеме, юкмы? Безнең тапшырыбызда инде иң җаваплы момент. Безнең кунагыбыз дөрес ризык пешерде микән юкмы? Мин барыбер шамалыйм, якынча инде плюс-минус якын килербездер дип. Ләкин нәрсәсе кызык, менә сезнең җәмәгатегез, хатыныгыз ничектер хәтта якынрак та әйткәннәр безгә җавапны. Килеп чыгарга тиеш булган фрикаделькалы булгурлы аш. Без ашын дөрес эшләдек. Без монда нәрсәсе генә дөрес түгел, фрикаделька гына ясалмаган. Нишләп? Булай карасаң, лупа белән. Лупа белән. Зур фрикаделька. Юк, кичкенә фрикадельклар. Мин дә шулай беләм. Мин дә шулай беләм. Кичкенә фрикаделька менә мондай гына. Яисә, без фрикаделька ясаган идек аны, ләкин ул таралган. Шулай дип әйтергә була бит әле. Ләкин безгә алдарга ярамый. Без аламыбыз. Менә шундый ризык. Төсе дә шул, бит нәрсә шул. Безләр монда суганына турап куйгандыкбыз, суган хәзер. Безгә инде без нигә турамадык? Чөнки уразда булгач калдырдык, клетчатка калдырдык, клетчатканы калдырдык. Клетчатка калдырдык. Менә шундый фрикадельклар белән ризык килеп чыгара тиеш булган икән. Ягъни каядыр 80% без дөрес эшләгәнбез. Минем шартым буенча кемдә кем 80% якын килә икән. Димәк, ул җиңүче. Раз булсын. Хәт 50%-ка якын килсәгез дә бар бүген җиңүче буладыр. Без бит икеләтә җиңдек. Хәзер безгә таба да була, әле ифтарга ризык була безгә. Мин дә шулай дип уйлыйм, хәзрәт. Мөхәммәд хәзрәт. Мөхәммәд дустым, чын күңелдән менә зур рәхмәт безнең чакыруны кабул итеп килгән өчен. Миңа калса бик бүген шундый халык эчендә, безнең телевизион тамашачыларыбыз эчендә бик нәтиҗәле күп нәрсә белделәр. Шуны тапшырып булгандыр дип уйлыйм. Саваплы тапшырып булгандыр. Шулай булгач, тапшырыбызның генераль партнеры
Анда да шундай аларның җитәкчеләре дә, анда эшләр дә алар шундай изге күңеллеләр. Алар да миңа гафу итмәсләре, әгәр дә мин сезгә бу таманы бүген тапшырмаган булсам, шуңа менә алардан да Күкмара металл савыт заводыннан әлеге табанны кабул итеп алыгыз. Әгәр дә сезнең ишле гаиләгезгә бу табагына кечкенә икән, калганын инде кибетләреннән барып алырсыз. Аның өчен адресларын исегезгә төшерәм, дуслар. Күкмара кибетләре бар үзләрендә Күкмарада. Бар Казанда 4 адрес буенча Павлюхин урамы 114, Рихард Зорге урамы 11Б, бу инде Горький парк сөдә үзәгенең беренче катында. Шулай ук Мусин урамы 23Б, Ленинградский урамы 27, Бәхетле кибетенең беренче катында. Менә шундый табалар, төрле диаметрдагы табалар, кыймак пешерүченә, лаваш пешерүченә әйтим, карагызлар, инде зур табалары бар. Бу әле яңалык, новинка. Менә интернет кибет аша да алырга мөмкин сезме? Яисә менә шул кибетләренә барып, төрле анда нержавейка бар. Сезнең плита нинди, газмы? Газ. Газ, электр, менә индукцион плиталар эчендә һәр төрле табалар бар. Зур казаннар, менә мондый котелоклардан алып, походка чыга торган зур зур казаннар, менә пылаулар пешерә торган, хашламалар пешерә торган, шундый бөтен савыт сабалары да, металл савыт сабалары аларда күп. Менә бу табаны инде шын күңелдән, безнең коллективтан, Күкмарадан кабул итеп алыгыз, яме? Аллаһ риза булсын. Бик зур рәхмәт, менә чынлап та бик күңелле һәм инде күп белем ала торган менә шундый тапшыру булды. Теләкләрегез булса, телевизион тамашачыларыбызга Сәлам әйтәсез. изге Рамазан айында Әниятиме, гаиләмә, дусларыма, әлбәттә, һәм мине бөтен белгән кешеләргә сәламлыйсым килә, һәм Аллаһ Тәгалә сезнең уразларыгызны кабул итсен, һәм кыямәт көне әлбәттә авыр булып, изгелекләр арасында җәннәткә кергә бер сәбәп булып торса иде. Һәм әлбәттә була сиңа Аллаһ нигъмәте яусын үзеңә. Әлбәттә изгелек эшләгәндә ярдәм итсән, әлбәттә, яисә үзең сәбәпче булсаң, савабы шулай булачак. Амин. Аллаһ риза булсын. Файдаланган кешеләрнең саваплары сиңа да бирсә булсын. Амин. Кабул булсын. Рәхмәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Я җәмәгать, тапшырыбыз тәмам. Сау сәламәт булыйк. Тәмле көрәшне инде һәр атна сайын ТМТV телеканалында күзәтеп барыйк. Ашларыгыз тәмле булсын, уразаларыгыз кабул булсын. Сау булыгыз. Ассаламу алейкум.